Kızlar, yıldızlar, selam. Dostluk köprünün birinci ağımının yabılı tantanası da yakınlaştı. Benim bir de kitesim kelmey. İhtibar, Aktanış, Orşa reysi bir günge kişiktirile. Qabatlıyım, Aktanış, Orşa reysi bir günge kişiktirile. Ura! Gitmeyimiz! У меня Айдис. Neden? Aydeniz kızlarında kalalım. Niçin? Mında gimnaziyada balalar karıyız. Min biyetem, min jırlatam, min aşırıga pişirem, min oynatam, min terbiyesi bulam. Balalar bilen bir de oyrışası kelmey. Bizge mında bek uşadı. Nerseler uşadı? Master-klasslar, resim, evalev, bilgisayardan kurup, ağaçka resim düşürü, biyo, dizayn, robototeknika, İngiliz diline öğretü. Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma
shark. Let's go hunting, do-do-do-do-do. Let's go hunting, do-do-do-do-do. Let's go hunting, do-do-do-do-do. Let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do. Run away, do-do-do-do-do. Run away, do-do-do-do-do. Run away. Save that rock, do-do-do-do-do. Save that rock. Тагын ниләр ошады? Сәнмесез? Sensiz. Өлкәннәр өйдәме? Өйдә сезгә кем кирәк? Әтиең, Кем дип әйтим сезне? синең ак танышың дигән. Әти, анда синең ак танышың килгән. Ярар улым, хәзер. Әссәламу алейкум. Ва алейкум әссәлам. Безгә әтинең ак танышы килгән. Ишетәсезме? Ак танышы килгән. Туган як, туган җир, туган авыл. Һәрбер кеше өчен иң кадерле сүзләр. Безнең туган җиребез гүзәл Актаныш ягы. Актаныш районының ярларын берсеннән-берсе гүзәл. Җырларда җырланучы ык, сөн, Агыйдел елгалары юа. Әтен якта мәгърур Чулманның дулкыннары уйный. Район 1930 елның 10 августында төзелә. Актаныш бәрәкәтле җир. Иске җир бик күп талантлар үстерергә сәләтле. Районыбыздан бик күп талантлы шәхесләр чыккан. Алар арасында кемнәр генә юк. Республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрик улы Шәймиев, трагик артист Мөфтәр Мутин, мәшһүр җырчыбыз Әлфия Абзалова, шагыйрьләр Нурбаян, Камил Абзал, Мөхәммәд Мирза, атаклы баянчы Кирам Сатир һәм башкалар. Заманда яшәгән ди ике дус. Табигать белән кеше. Бик тату яшәгәннәр алар. Табигать кешене ашаткан, эчерткән, киендергән, дошманнардан саклаган. Дусты авырса, аны шифалы үләннәр белән, җиләк-җимеш белән дәвалаган. Кеше чәчәкле буыннарда уйнаган. Шулай итеп, кеше баһадир булып җитлеккән. Көннәрдән бер көнне кешене бу уңайлы тормыш туйдыра башлаган. Ул табигатькә каршы баш күтәргән. Аның болыннарын таптаган, агачларын кискән, урманнарын яндырган, елгаларын пычраткан, Дөньяга хәзер мин хуҗа. дип кычкырган кеше. Табигать бу явызлыкны күреп артка чигенгән, Мин табигатьне җиңдем. Бар дөнья миңа буйсына. дип мактанган кеше. Табигатьнең кешегә ачуы чыккан. Ул кешегә биргән байлыкны тартып алган. Эчә торган суын киптергән. Кешене буш яланда калдырган. Кеше өчен дөнья ямсызланган. Һәм ул бик нык елаган. Табигатьсез яшәү мөмкин түгеллеген аңлаган. Ул табигатьне эзләп киткән. Көн барган, төн барган, ниһаять тапкан. Табигатьтән гафу үтенгән. Табигать бетсә әгәр дә, кешелек тә бит бетә. Шуңа күрә уйлан ныклап, алда сине ни көтә? Хәрәкәттә бәрәкәт, әнә керә көч һәм дәрт. Тәнгә сихәт, җанга рәхәт, хәрәкәткә мең рәхмәт. Мәктәптә яхшы укырга сәламәт булу кирәк. Сәламәт булу серләрен һәр бала белү кирәк. Сәламәт булыйм дисәң, бар эшкә өлгерим дисәң, вакытны әрәм итмә, көн тәртибен син үтә.
Актаныш авыллары шактый. Аларның күбесенең тарихы билгеле. Шулай да әле һәр географик объектны өйрәнүен дәвам итәбез. Беренче агымда без Кәскәй, Шуракай, Байсар, Әнәк, Шишмә, Меңнәр, Ямалы, Ахрон авылларында экспедициядә булдык. Кәскәй авылында яңа шишмә таптык, аны чистарттык, шук үләннәреннән арындырдык. Уел дип исем бирдек. Сөн ярларында карлыгачлар уяларын карадык, җир катламларын тикшердек. Экспедицияларыбыз бик кызыклы һәм файдалы үтте. Кызның йолаларын искә төшерик әле. Күңелле иде бүген аулак өй үткәрик әле. Кызлар, егетләр килә түгелме? Кертәбезме? Кертик кызлар. Әзрәк утырыңнар да кайтып китәрләр. Исәнмесез, кызлар, йолдызлар. Исәнмесез? Егет сезгә кемгә? Ара кашты кыз кирәк. Кызлар, ачыгыз ишегезне. Аш булсагыз, ашап килегез. Бер кышак акча алып килегез. Акча бездә, акча. Ишек бавы бер алтын, безнең кызлар 1000 алтын. Кызлар, кертегез иде. Ярый инде, керсеннәр. Әйдәгез, борынгы уеннарның берсе йөзек салыш уенын уйнап алабыз. Кемдә йөзек сикереп чык? Миндә. Нишләтәбез? Җырласан. Юк, мин җырлый белмим. Әтәч булып кычкырсын. Кикереку! Әйдәгез, Гайшә Миләүшәле уйныйбыз. Айша, Миләүшә, бара, кайда? Аула. Адиләне. Оп! Милләтемнең гасырлардан килгән истәлекле гадәтләре бар. Күркәм гадәтләрне яшәтүче олуг телем татар теле бар. Шау тарихлы горур кешеләр без. Тыңмас моң бар безнең каннарда. Ата-бабай мирас иткән сыман дәвам итәр юлын без барда. Онытылган гореф-гадәтләрне яңартырбыз хәзер көннән-көн. Уен юлалары, җыр биюе һәр киләчәк көнне бизәсен. Аланында каргатуй, симык, гербер, сабантуй, майлы коймак, аккатуй барыбыз да бердәм булдык без. Күмәк көч белән бар нәрсәне җиңдек. Бар нәрсәдән канәгатьбез. Рәхмәт бүләк алынына. Безне монда җыйганга таныштырдың, дуслаштырдың, бер гаиләгә тупладың. Дуслар белән яшәү рәхәт. Дуслар белән күңелле. Рәхмәт ялсын һәммәгезгә. Яратам мин бүләкне.